Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина. Бүгінгі яңалыкларның төп темалары хакында. Машина йөртергә яратасың икән, кагыйдәләрне дә бел. Яңа таныклыкны алганда нинди үзгәрешләр кертелә, безнең хәбәрчебез ачыклады. Баласын чит гаиләгә ташлап, эш эзләргә чыгып киткән. 7 айлык Роксана хастаханәдә әнисен көтә. Шәһәр тарихы музеенда яңа экспонат. Шәһәрдәшебез Кама буенда мамонт сөякләрен тапкан. Шәһәрдә тагын бер яңа ел чыршысы. Сидоровка бистәсенә яңа ел гүзәлен урнаштыра башладылар. Машина йөртү таныклыгы алуда үзгәрешләр. Дәүләт автоинспекциясе имтихан тапшыруда теория һәм гамәли өлеш биремнәрен кайтгылатты. Әлеге документ якын арада гамәлгә керәчәк. Белгечләр бу юллардагы авариялар санын киметергә ярдәм итәчәк ди. Чаллыдагы автомәктәпләр бу хакта нәрсә уйлый? Хәбәрчебез белеште. Егетләр машина йөртергә бер ай дәвамында өйрәнә. Б категориясына машина йөртү таныклыгын алганда үзгәрешләр аларга да кагылачак. Әгәр бүген имтихан тапшырганда 20 сорауның 18-нә җавап бирү җитсә, яңа кагыйдәләр буенча һәр дөрес булмаган җавап өчен тагын 5 сорау өстәлә. Если выучил хорошо, то свойственно сдашь. Әгәр белсәң яхшы инде имтиханны тапшырып булачак. Аерма алай зур да түгел кебек, әмма авыррак булачак, тырышырга кирәк. Автодромда тагын 2 күнегү өстәлде. Хәзер таныклык алу өчен пассажирларны төшерү өчен туктарга, арт белән машинаны куярга һәм парковкадан чыга белергә кирәк. Шәһәр эчендә зур үзгәрешләр юк, әмма баллар системасы катгыйланган. Это делается в принципе для того, чтобы повысить. Бу машина йөртү культурасын үстерү өчен кирәк. Ел саен машина йөртүчеләр саны арта. Хәзер заманча таләпләргә, законнарга җавап бирә торган автомәктәпләр генә калып бара. Сыйфатсыз белем бирүчеләр бу эшләрен ташлады. Инспекторларда яңа кагыйдәләрнең төп максаты авариялар санын киметү ди. Подготовлен новый административный регламент по приему квалификационных. Имтиханнар кабул итү буенча яңа административ регламент әзер. Хәзер ул Юстиция министрлыгында. Анын документны масса күләм мәгълүмат чараларында бастырачаклар. Билгеле бер вакыттан соң ул гамәлгә керәчәк. Таныклыклар да икенче төрле булачак, документта махсус билгеләр барлыкка киләчәк. Әгәр машина йөртүчегә карата нинди дә булса чикләүләр бар икән, алар күрсәтеләчәк. Үзгәрешләр ел азагына кадәр гамәлгә керер дип көтелә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Алексей Иванов, яңалыклар. Бүген эшлекле дүшәмбе киңәшмәсе Мисырда булган авиакатастрофа корбаннарын искә алудан башланды. 31 октябрьдә Кагалым авиа Россия авиалинияләре самолеты һавага күтәрелеп 23 минут узганнан соң шартлый. Ул Шарм-эль-Шейхтан Санкт-Петербургка очкан була. 224 кеше һәлак булды. Татарстан кешеләре алар арасында юк. Хәлакәт корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Шәһәр казнасы тулылана. Барлык финанслау чыганакларыннан шәһәр бюджетына 6 миллиард сумнан артык акча керде. Шунсында әйтергә кирәк, салымнарның аз кирүе сәбәпле бюджет 100 миллион сумга кимеде ди белгечләр. Бу КАМАЗ, Ростал, Рият кебек эре предприятиеләрнең салымнарны вакытында түләмәү белән бәйле. Шәһәр мэры билгеләп үтүенчә, бүгенге катлаулы финанс шартларда салымнарны тулы күләмдә җыю мәсьәләсе беренче урынга куелырга тиеш. Эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә шәһәрнең федераль салым хезмәте башлыгы Лилия Гатина да чыгыш ясады. Быел әлеге хезмәт оешуга 25 ел тулды. Лилия Гатина билгеләп үткәнчә, салымнарны түләү 1 ноябрьдә төгәлләнүгә карамастан 70 мең чаллылы әлеге бурычны үтәмәгән. Һәрбер 5нче әҗәтле кеше оешма җитәкчесе. Шулай ук белгечләр тикшерелгән һәрбер 6нчы фирманың бер көнлек икәнлеген ачыклады. Граждане со средним уровнем дохода, бюджетники. Бюджет хезмәткәрләре, пенсионерлар, кыйммәтле чит ил машиналары, фатир, җир участокларына ия булган эшмәкәрләргә караганда күпкә тәртиплерәк бу мәсьәләдә. Шуңа күрә шәһәрнең бизнес элитасына мөрәҗәгать итәсем килә. Конституцион вазифаларын башкарсыннар һәм хезмәткәрләренә үрнәк булсыннар иде. Хуҗалык җитәкчеләре киңәшмәсендә шәһәрнең икътисади торышы хакында башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Наталья Кропотова чыгыш ясады. Бу өлкәдә КАМАЗ предприятиесе яхшы нәтиҗәләргә иреште дип белгеләп үтте ул. Агымдагы елда КАМАЗ 17 меңнән артык йөк машинасы җитештерде. Узган ел белән чагыштырганда сатулар күләме 13%-ка артты. Сакчыл производство технологиясын кертү 1 миллиард сум акчаны янга калдырырга мөмкинлек бирде. Төзелеш өлкәсендә дә актив эш алып барыла. Шәһәргә 6 миллиард сум күләмендә инвестициялар җәлеп ителде. Әмма эшсезләр саны 500 кешегә арткан. Шәһәрдәге уртача хезмәт хакы да түбәнәйгән. Хәзер ул 27 500 сумны тәшкил итә.
Баласын бөтенләй шит гаиләгә калдырып, эш эзләргә китә һәм юкка чыга. Марий Эл Республикасыннан килгән 24 яшьлек Оксана Горшунова Чаллыда бала таба. Ярты ел яшәгәннән соң баласы белән Мәскәүгә китәргә карар кыла. Юлга чыккан көнне кулына бала һәм йөк күтәргән ананы икенче ана күреп ала. Әнә шуннан соң кечкенә Оксананың кулдан кулга күчеп йөри торган сәяхәте башлана да инде. Әни кеше һәм баланы үз өенә Агина Алтынбаева алып кайта. Зур йөк аскан һәм бала тоткан ана янынан узып китә алмадым ди ул. Я остановилась. Мин машинада туктадым да илтеп куярга булдым. Сораштыра торгач, Мәскәүгә эш эзләргә бару турында әйтте. Чаллыда арендага фатир алып торган, аны куып чыгарганнар бугай. Мин бездә калырга тәкъдим иттем. Снимала на комнату здесь. Агена кечкенә кызның фоторәсемнәрен күрсәтә. Безгә килгәндә нәни Оксананың хәле бик авыр иде ди ул. У нее слипшиеся глаза были, девочка почти. Аның күзләре ачылмый иде, конъюнктивит булган күрәсең. Температурасы 38,5 иде. Сулышы авыр. Мин юындырдым, икенче киемнәрне кигезеп, дарулар биреп йокларга салдым. Икенче көнне кызның әнисе Мәскәүгә китәргә карар кыла. Эшкә урнашам да 2-3 көннән кайтырмын дип вәгъдә итә. Әмма шуннан бирле эшсез югала. Телефоны җавап бирми. Девочки состояние. Кызның хәле авырлашты. Мин балалар хастаханәсенә мөрәҗәгать иттем. Барлык анализларны бирдек, рентген ясадык, пневмония диделәр. Дәвалану билгеләделәр. 7 көннән соң ул терелә башлады. Әнисе кайтмады, телефоны җавап бирми. 31 октябрьдә балык булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары килеп баланы алдылар. Хәзер бала йогышлы авырулар хастаханәсендә. Табиблар белдерүенчә, эш төрелүгә таба бара. На данный момент сейчас... Хәзерге вакытта балага бер нәрсә дә янамый, температурасы юк, йылы инде, әнисе юк бит. Агина Алтынбаева һәр көнне бала янына килеп йөри. Ул үзе дә 2 бала әнисе, энекәшен тәрбияли. Кызны да үземә алыр идем ди ул, әмма кире уйлаган. Сәбәбе Оксанага гепатит С диагнозы куелды. Хәзер баласын калдырган ананың хукук сакчылары эзли. Әгәр ул табылмаса, кызны балалар йортына урнаштырачаклар. При появлении матери мы будем... Әнисен тапкач, аның шәхесен ачыклаячакбыз. Шулай ук әлеге хатын кызның баланы тәрбияләү өчен шартлар тудыра алачакмы, юкмы икәнлеген билгеләячәкбез. Әлеге хәл интернет челтәрендә дә зур резонанс тудырды. Хастаханәгә Оксана өчен киемнәр, подгузниклар китерәләр. Я ВКонтакте прочитала вчера. Вот, вчера ночью я прочитала, очень тронула эта история. Йогышлы авырулар хастаханәсендә Оксанадан башка ата-аналары баш тарткан тагын 3 бала ята. Шуңа күрә ярдәм бер кайчан да артык булмаячак. Фәридә Сабирҗанова, Дмитрий Рачиев, Алексей Иванов. Яңалыклар. Шәһәр тарихы музеенда яңа экспонат. Шәһәрдәшебез Кама буенда мамонт сөякләрен тапкан. Шәһәрдә тагын бер яңа ел чыршысы. Сидоровка бистәсенә яңа ел гүзәлен урнаштыра башладылар. Компания «Нефтехим Энергоснаб». Мы строим для вас современное, комфортабельное жилье в районах с развитой инфраструктурой. Предлагаем однокомнатные и двухкомнатные квартиры в современном 17-этажном жилом доме 5104А. Возможность заказа чистовой отделки, индивидуальный подход к ценообразованию и сопровождение сделок в аккредитованных банках обеспечат вам оптимальный выбор квартиры. Телефон 77 37 14. Эврика! Нам нужен новый тостер. Эврика? Открытие, значит. В честь открытия 250-го магазина корпорации «Центр» скидки до 50%. Смотри, на телевизор скинули 5000, а на диван 7000 рублей. Эврика! Нам нужен новый холодильник. В честь 30-летия санатория «Жемчужина» всем пенсионерам только в ноябре. Скидка 30%. Подробности по телефону 92 60 50. С профессиональными праздниками. С Новым годом, днем рождения или свадебным торжеством. По поводу и без повода. Поздравляйте своих коллег или близких на телеканале Челны ТВ. Бегущая строка всего 160 рублей слова. 40 трансляций в день. Прием объявлений по телефону 56 15 09. Поздравить повод всегда найдется. Сез яңалыклар тапшырын карыйсыз, без дәвам итәбез. Ашыгыз бу пенсия фондыннан. Шундый мөрәҗәгать белән фатир ишекләрен шакыйлар. Әлеге кешеләр үзләрен пенсия фонды хезмәткәрләре дип таныштыра. Алар анкета тутырырга кушалар, паспорт мәгълүматларын, СНИЛС номерларын таләп итәләр. Кайберләре хәтта ниндидер килешүләр имзаларга тәкъдим итә. Әлеге агентлардан таныклык күрсәтүләрен таләп иткәч, китү җаен карыйлар. Пенсия фонды белгечләре шәһәрдәшләрне сак булырга чакыра. Сораулар була калса, 30 42 42 телефон номерлары буенча пенсия фондының контакт үзәгенә шалтыратырга киңәш итә.
Сотрудники пенсионного фонда по домам не ходят. Пенсия фонды хезмәткәрләре фатирлар буенча йөрмиләр. Безнең күчмә клиент хезмәте урын өстендә ятучылар йөри алмаучыларның өйләренә бара. Күчмә хезмәт кирәк булса, әлеге кеше башта безгә шылтыратырга тиеш. Зей Йорчалы трассасында пассажир автобусына һөҗүм итәләр. Әлеге хәл бер көн элек булды. Җинаять урыныннан һөҗүм итүчеләр ВАЗ-21-11 машинасында кача. Аларны тулы 2 постында тоткарлыйлар. Машинада 3 ир-ат һәм 28 яшьлек хатын-кыз була. Барысы да Әлмәттән. На водителя составлен административный материал. Машина йөртүче руль артында аяк түгел хәлдә булган. Дәүләт знакларын полимер пленка белән ташлаганнар. Бу номерларны укуны авырлаштыра. Тоткарланучылар Комсомол районы полиция бүлегенә җибәрелде. Тикшерү эше бара. Кызыклы табылдыклар. Шәһәрдәшебез Кама буенда мамонт сөякләрен, ерткыч җәнлекләр тешләрен һәм башка борынгы заман предметларын тапкан. Кыйммәтле экспонатларга ия булган Владимир Уткин белән хәбәрчебез очрашты. Прогуливаясь по берегу Камы, шел, гулял себе и увидел в куче песка какую-то косточку интересную. Ну, таким образом нашел все вот эти экспонаты. Владимир Уткин хис кичерешләрен әйтеп бетерерлек түгел ди. Берничә гасыр элек бу урында кешеләр яшәгән. Алар җылы кием, машина турында белмәгән дә ди шәһәрдәшебез. Это была кость какого-то животного темно-коричневого цвета. Ул крен төсле сөяк иде, шуңа күрә мин аны берничә ел ята дип уйладым. Кызыксынуым көчле иде. Кымны казып алып, 2 пакет сөяк җыйдым. Шулман борынгы елгаларның берсе булып санала. Каманың Түбән Биефы янында гравий заводы урнашкан. Баржа елга төбеннән ком алып, аны елга ярында калдыра. Владимир Уткин нәкъ шушы урында табышка юлыга. Мамонтларда нигездә елга ярында яши. Тора-бара елга киңәйгән. Беренче кешеләр яшәгән урында су белән тулган ди тарихчылар. Вот это точно. Мамонтёвка, скорее всего. Тапкан предметларны Владимир Уткин шәһәр тарихы музеена тапшырган. Фәнни белгечләр моңа бик шатланган. Тартмада 60-ка якын сөяк була. Алар арасында бизон, ерткыч хайваннарның тешләре дә бар. Кайбер җәнлекләр хәзер юкка чыкканнар рәтендә. Конечно, у нас мы не ведем исследовательскую работу и мы не можем. Без тикшерү эше алып бармыйбыз. Шуңа күрә бу сөякләр нәрсәнеке икәнен төгәл әйтә алмыйбыз. Аларның ничәнче елгы икәнен дә белгечләр генә билгели ала. Музейда хайван сөякләреннән махсус күргәзмә бар. Шәһәрдәшләр бу тема белән кызыксына ди музей хезмәткәрләре. Владимир Уткинның табышы да тиздән витринада урын алачак. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, Гүзәл Шигапова, яңалыклар. Сидоровка бистәсендә яшәүчеләргә сөенечле хәбәр. Яңа елга биредә яңа чыршы булачак. Аның нигезе инде куелды. Шушы арада калган өлеше төзелеп бетәчәк. Үзәк чыршының әйләнә тирәсенә ял көннәрдә 30 чыршы утыртылды. Моңа кадәр әти-әниләр балаларына яңа ел чыршысын күрсәтергә энергетика һәм зәп бистәсенә йөргәннәр. Биредә яшәүчеләр әйтүенчә, монда яңа ел чыршысы булган. Хәтта аны белгертүче турбасы да бүгенгә кадәр сакланган. Ул үзәк чыршыдан 10 метр адымда гына. Тик биредәге чыршыны соңгы тапкыр 78-нче елда куйганнар. Шуннан бирле бушлык. Потом перенесли ее в Сидоровку. Аннары әнәтеге Кытрак коммуналь хуҗалыгы янына куйдылар. Монда әйбәтрәк инде халык күп йөри торган урын. Вокзалда якын шәһәр чите биредә директоры анда кем күрә? Вчера смотрела, как там елочки сажали. Кичә чыршы утыртканнарын күрдек. Гомумән бик яхшы парк төзеделәр. Ял итүчеләр, спорт белән шөгыльләнүчеләр күп. Хәтта үләсе дә килми. Шәп була. Балалар бик күп монда. Дөнья балалар. Балалар булса дөнья була. Я вот услышал новое предложение, что... Мин монда хәтта чыршы куялар дип тә ишеттем. Бу яңа елга. Элек без энергетикка йөри идек, ә хәзер якында гына булачак. Кыңгыралы күпер мәйданы кышка әзер. Бу елларда биредә өмә уздырылды. Җыештыру эшләрен мех уборка оешмасы оештырды. Алар ел сайын чиста урман акциясын уздыра. Әлеге акция Россиянең күп кенә төбәкләрендә үтә. Аның кысаларында экология министрлыгы белән берлектә шәһәрнең иң чүп-чарлы урыннары сайлана. Бу елы оешма хезмәткәрләренә Кыңгыраулы күпер мәйданы бирелде. Ял булуына карамастан мехуборка оешмасы хезмәткәрләре өмәдә. Бу юлы ГЭС бистәсендә урнашкан мәйданны җыештыруга студентлар, экологлар һәм башка оешма вәкилләре дә кушылды. Наша компания данное мероприятие проводит ежегодно. Безнең оешма мондый чараларны ел сайын уздыра. Без Россиянең күп кенә субъектларында эшлибез. Сентябрь аеннан ноябрьгә кадәр төрле шәһәрләрдә өмәләр уза. Бүген безгә шәһәрдәшләр, студентлар, укучылар, экологлар һәм якын тирәдә яшәүчеләр булыша. 5 яшьлек Михаил өмәдә катнашучылар арасында иң яше. Ул мехуборкада механик булып эшләүче әтисе белән килгән. Мондый өмәлләрдә гаилә белән катнашырга тырышабыз ди Андрей Сбородов. Чтобы понял, что нельзя мусорить. Улым чүп ташларга ярамаганлыгын аңласын иде, чисталыкны сакларга өйрәнсен. Чүп ташламаган җирдә чиста була.
Экологлар бу мәйданда өмәләрне елына 3-4 тапкыр оештырабыз ди. Һәр өмә сайын 3-4 контейнер чөп түгелә. Нигездә ял итүчеләрдән соң шешәләр, балыкчылардан соң ятмәләр дә кала. Белгечләр бурында тәртип һәм чисталыкны саклау мөһим ди. Это особо значимое место. Бу шәһәр өчен мөһим урын бирде. Студентлар шәһәрдәшләр ял итә. Жемчужина ял санаторияда бирдә урнашкан. Бирегә туй көнендә яңа өйләнешкән парлар килә. Нәтиҗәдә Кыңгыраулы күпер мәйданыннан барлыгы 2 контейнер чүп җыйдылар. Һәр контейнер 12 кубометр чүп сыйдыра. Эш беткәч, мәдә катнашучыларның барысында Мехуборка оешмасы кайнар чәй белән сыйлады. Гүзәл Шихапов, Андрей Рачеев, яңалыклар. Каникуллар булуга карамастан 22-нче мәктәптә дәресләр бара. Тик гадәти дәрес түгел. Бирегә Бөгелмә, Алабуга, Түбән Кама шәһәрләреннән килгән 43 урта һәм югары сыйныф укучылары килде. Мәктәптә республика күләмендә 3-нче тапкыр оештырылган Тирә-як мөхит шәһәр һәм без фәнни тикшеренү гамәли конференциясе булды. Максаты экология мәсьәләләрен уртага салып сөйләшү, үзгәрешләр кертү, укучыларны кечкенәдән югары уку йортларына әзерләү. Ахырда практик эшләргә нәтиҗәләр ясалды, укучыларга диплом һәм бүләкләр тапшырылды. 3 секцияда катнаштылар. Бу экология үсемлекләр секциясе, экологик территорияны тикшерү секциясе һәм экология һәм сәламәтлек секциялары булды. Жюри әгъзалары балаларның белемнәрен бәйләделәр. Өр-яңа автомобиль, iPhone һәм башка бүләкләр. Иң кызыгы буларның хуҗасы булыр өчен акча түләргә кирәкми. Бүген күп кенә сәүдә нукталары җитештерүчеләр сатып алучыларны җәлеп итер өчен төрле акциялар уздыра. Кайберәүләр мондый бушлау бүләкләрне еш ата, ә кемдер үзенә бәхет елмаймый дип саный. Уңыш кемгә елмая? Бүләкләр уйнату чарасында хәбәрчебез булып кайтты. Счастливчиков определим прямо сейчас, и я надеюсь, что они найдутся в этом зале. Тартма эшеннән кемнең фамилиясын тартып чыгарырлар, берничә йөз кеше алып баручыдан күзен дә алмый. Сәүдә үзәгендә барган акциядә катнашучыларның барысы да бүләк иясе булуына ышана. Мин ышанам, былтыр үземдә сертификат откан идем, бары тик товар сатып алырга һәм ышанырга гына кирәк. Фортуна повернулась немножко. Уңыш бу юлы елмаймады, икенче юлы бәлки җиңермен. Потому что все-таки... Күбрәк ышанам, минем башка бәйгеләрдә җиңгәнем булды. Җиңмәсәң дә үкенечле түгел, чөнки сатып алынган товарларның да файдасын күрәбез. Без аларны махсус акция өчен алмадык. Бүләк отар өчен бары тик сәүдә үзәгеннән билгеле бер суммага товар алырга һәм чекларны рәсмиләштерергә кирәк иде. Шулар арасыннан берничәсе барабан әйләндерү хокукына ия булачак. Барабан нинди бүләк сайлый, син шуның иясе буласың. Можно скрестить пальчики, можно потрогать счастливую кровищу мохнатую лапку. Я не знаю, какими методами вы пользуетесь. Барабан әйләнгәндә кемдер дуга укый, кемдер үзе белән 5 сумлык акча йөртә. Әмма өр-яңа машина атучы яшь кыз Ирина Чумакова алдан бернинди чарасында күрмәдем, барысында язмыш үзе хәлитте ди. Я, в принципе, вообще никогда не выиграла. Минем моңа кадәр бер нәрсә дә отканым булмады. Миңа уңыш елмаймый дип уйлый идем. Бу юлы мин гаҗәпкә калдым. Иң мөһиме барысы да гадер үтте җиңүче бәйгедә катнашкан, әмма җиңә алмыйча калган шәһәрдәшләр дә күңелен төшермәде. Күбесе бәхет кайчан елмаясын, язмыш үзе хәл итә дигән фикердә калды. Гүзәл Шихапов, Андрей Рачеев, яңалыклар. Татарстаннан алып Шанхайга кадәр шәһәрдәге транспорт оешмаларында эшләүчеләр автомобильче көнен шундый девиз астында уздырды. Бәйрәм концертына җитәкчеләр, механиклар, машина йөртүчеләр, йөк ташучылар һәм башкалар килде. Чарада безнең иҗат төркеме дә булды. КамАЗ мәдәният йортына республиканың күп кенә транспорт оешмаларыннан килделәр. Сергей Обуховның транспорт оешмасы 1988 елда оеша. 27 ел дәвамында ул йөк ташу белән шөгыльләнә. Эш булгач төрле хәлләр була. Башка транспорт оешмалары белән дә хезмәттәшлек итәбез җитәкче. Соңрак ул үзенең логистик оешмасын булдыра. В этой организации много... Бу оешма эчендә йөк ташу белән шөгыльләнүче берничә предприятие берләшкән. Без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Башка оешмалар да безнең машиналар хезмәтеннән файдалана. Шул рәвешле без дәүләт заказларын үтибез. Бәйрәмдә үз тәҗрибәсе белән уртаклашырга килгән пенсия яшендәгеләр дә бар иде. Алар 30-40 ел нинди шартларда эшләвен оныкларына сөйли. Рассказываю, как вот возил, да, как... Йөкне кая ташыганны, шәһәрләр турында сөйлим. Элек биредә кыргына иде. Машина белән йөреп булмый иде. Әгәр туктасаң, батып калуың бар. Мин шундый шартларда эшләдем. Соңгы елларда транспорт өлкәсендә алга китешләр сизелә, әмма шулай да авырлыклар да очрый ди белгечләр. Сейчас определенные сложности, но я думаю, что мы... Хәзер дә авырлыклар бар. Без барлык кыенлыкларны җиңербез дип уйлыйм. Моның өчен дус һәм тату эшләргә кирәк. Без шәһәр, республика, ил өчен кирәкле йөк ташыйбыз.
Транспорт өлкәсендә эшләүчеләр өчен кагыйдәләр дә үзгәреп тора. Аларга хакимият куйган таләпләргә буйсынырга кирәк. 15 ноябрьдән 1 тоннадан авыр булган йөк машиналары өчен федераль трассалардан йөргәндә тарифлар күтәрелә. Транспорт өлкәсендә эшләүчеләр моның белән килешми, алар көрәшергә тели. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Илнас Тимербаев, яңалыклар. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карый аласыз. 14 сәгатьтә көн яңалыклары эфирга чыга. Көн дәвамында республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф бүләк итә. Бүгенге яңалыклар шул. Юлларда сак булыгыз, сау булыгыз.